Xayrlı günler. Biz Tatar Ensiklopediyası һәм Төбәкне өйрәнү институтының проектларына багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Наша пресс-конференция посвящена мероприятиям Института татарской энциклопедии и регионоведения Академии наук Республики Татарстан в рамках Года национальных культур и традиций. Наша пресс-конференция будет идти на двух государственных языках. Я представляю наших гостей. Гилязов Искандер Аязович, директор Института татарской энциклопедии и регионоведения Академии наук, академик Шайдуллин Рафаэль Валиевич, заведующий Центра энциклопедистики Института татарской энциклопедии и регионоведения. Бірінші сұрау Искандер Аязович сізге. Быйыл нендей проектлар һәм чаралар уздырыла? Какие проекты и мероприятия в этом году у вас запланированы и какие уже прошли? Ну, я думаю, добрый день. Прежде всего, хайырлы күн, хөрмәтле дуслар, коллегалар, безне караучылар, тыңлаучылар. Я уж сначала по-татарски, потом по-русски несколько слов скажу. Мин күбрәк үзебезнең хәзерге хәлебез турында әйтмәкче булам. Безнең институт хәзерге көндә нәрсә эшләде һәм нәрсә эшләргә планлаштыра. Инде конкрет проектлар яки кайбер конкрет басмалар, казанышлар турында Рафаэль Валиевич Шайдуллин сөйләр. Димәк, безнең төп эшебез институтыбызның исеменнән күренә, ул татар энциклопедиясын әзерләү һәм бастырып чыгару. Һәм бу эш башкарылды. Бу эш тәмамланды. Без 6 томлык татар энциклопедиясын бастырып чыгардык рус телендә һәм татар телендә. Димәк, безнең төп бурычыбыз, төп вазифабыз башкарылып чыкты. Шуңа күрә без хәзер яңа юнәлешләр эзлибез, яңа мөмкинлекләр эзлибез. Һәм үзебезнең максатыбызны без бигрәк тә Татарстанны, Татарстан халкын, Татарстан халыкларын популярлаштыруда күрәбез. Безнең өчен бу иң әһәмиятле юнәлеш дип саныйм хәзерге көндә. Популярлаштыру һәм гомумән халкыбызга, Татарстанда яшәүчеләргә, Татарстаннан читтә яшәүчеләргә безнең турда мөмкин кадәрле объектив мәгълүмат җиткерү төрле формаларда. Шуңа күрә без хәзер эзлибез яңа юнәлешләр һәм яңа формалар. Менә безнең өчен монысы бигрәк тә әһәмиятле хәзерге көндә. Менә бу, әгәр дә инде без традицион басмаларны алсак, безнең бигрәк тә менә тармак энциклопедиялар хәзерге көндә бик әһәмиятле юнәлеш булып күренә. Русчаны отраслевые энциклопедии дип әйтәләр инде. Менә шул юнәлештә, мәсәлән, безнең иң матур казанышларыбыз берсе, без инде аны заманда журналистларга да күрсәткән дә идек. Ул Татарстан табигатына багышланган энциклопедия, ул рус телендә һәм татар телендә басылып чыкты. Хәзерге көндә без Татарстан Республикасының торак пунктлары турында энциклопедия өстендә эшебезне тәмамладык. Аның беренче томы рус телендә дөнья күрде. Төрле сәбәпләр аркасында аның икенче, өченче томнары әлегә басылып чыкмады, ләкин басылып чыгар дип ышанабыз. Безнең менә шулай бу яңа басмалар арасында Казанга багышланган басмалар күренәме? Димәк, безнең хыялыбыз, теләгебез Казан шәһәренә багышланган энциклопедияны әзерләү. Әлбәттә, безнең хәзер басма формалары белән генә чикләнү ул инде бик үк хәзерге көн таләпләренә туры килми. Күрә без онлайн энциклопедия проектын алып барабыз. Онлайн энциклопедиясы бик, минемчә, актив, яхшы, тире бара. Без аны тулыландырып барабыз һаманда. Аның адресы сезгә билгеле дип уйлыйм. Tatarika.org ул сайтта хәзер инде меңләгән басма мәкалә басылган рус телендә һәм татар телендә. Ул проект безнең параллель 2 телдә бара. Хәзерге көндә без күз алдына китереп карагыз, без көнендә заманда 50-60 кеше кирип карыйдыр ул сайтны. Хәзерге көндә 3-4 мең көненә оригинал караучылар. Димәк, безнең проектны беләләр һәм таныйлар. Бу безнең өчен бик тә шатлыклы күренеш. Без үзебезнең активлыгыбызны социаль челтәрләрдә алып барырга тырышабыз бик нык. Активлаштырырга тырышабыз. Бу шулай заман таләбе. Ничисең инде хәзерге көндә кеше китапка кимрәк карый, кимрәк мөрәҗәгать итә, күбрәк социаль челтәрләрдә мәгълүмат эзли. Шуңа күрә безнең иң популяр социаль челтәрләрдә безнең үзебезнең ниләребез бар, каналларыбыз бар.
һәм мәсәлән менә Telegram каналына язылырга мин сезне барыгызны да өндәр идем. Безнең институтыбызның Telegram каналы бик, минемчә, бик тулы, бик кызыклы, бик төрле юнәлешләрдәге без анда мәгълүматларны бирәбез. Минемчә, ул журналистлар өчен дә, гомумән Татарстан, татар халкы, Татарстан халкы белән кызыксынучылар өчен бик тә әһәмиятле материаллар, кызыклы материаллар булырга мөмкин. Әлбәттә, мин монда инде менә шул социаль челтәрләр дип әйткәч, безнең менә инде бүгенге көндә тәмамланган проект, ул шәхесләр безгә багышланган, менә монда күренекле шәхесләр дигән безнең онлайн роликларыбыз төшерелгән иде. 105 ролик күренекле шәхесләргә башланган. Ул безнең Татарстанның халык, Татарстанда яшәүче халыклар телләрен үстерү һәм кайгырту дип ничәне төгәл исеме комиссиясе ярдәм белән башкарылган проект. Монда мин ул комиссияның җитәкчесе Марат Гутов улы Әхмәтовка зур рәхмәтемне белдерәм. Һәм бу проект безнең бик зур кызыксыну уятты. Аны хәзер онлайнда күреп була, телевидениедә дә аны ВГТРКда күрсәтеп баралар. Һәм реакция, кайтаваз бар, кызыксыну бар. Шәхесләребез белән кызыксыну бар. Һәм менә бу юнәлештә шулай без менә хәзер безнең быел халык традицияләре, мәдәниятләре елы дип игълан ителде Татарстанда. Без бу юнәлештә дә шулай ук эшчәнлек алып барабыз. Әлегә мин монда бөтен серне ачып бетермим, ләкин менә шушы кысаларда роликлар әзерләү бара. Традицияләргә һәм мәдәниятләргә, минемчә, аларны без хәзер барлап, туплап, әзерләп, аннан соң бастырып чыгарырбыз. Ну, инде конкретрак кайбер проектлар буенча Рафаэль Валиевич сөйләр. Мин шуның белән татарча өлешүне тәмамлармын. Несколько слов на русском языке о наших проектах. Прежде всего, я хотел бы подчеркнуть, что наш институт вроде бы завершил свою основную работу по подготовке многотомной татарской энциклопедии. 6 томов на русском, 6 томов на татарском свет увидели, и, так сказать, основная наша миссия, основная функция на определенный момент, она завершилась. Поэтому наш институт сейчас ищет новые формы, новые методы, новые направления деятельности в разных сферах. И это кроме традиционных печатных изданий, конечно, и другие направления. Но начну с традиционных печатных изданий. И мы сейчас ищем здесь прежде всего главное направление в публикации отраслевых энциклопедий. Это и вот, мне кажется, на мой взгляд, очень успешный был проект, посвященный природе Татарстана, энциклопедия, о которой мы уже рассказывали, это от медиа, журналистам. И в наших публикациях энциклопедия «Природа» вышла на татарском и русском языках. Очень красивое, красочное, очень информационно насыщенное издание. Мы подготовили трехтомник «Населенные пункты Республики Татарстан». У нас были в свое время еще и в 2020 году очень интересные, на мой взгляд, энциклопедии, посвященные столетию образования ТАССР. Вот трехтомник «Населенные пункты», его, к сожалению, в силу разных причин, только первый том пока еще увидел свет на русском языке, но все 3 тома практически готовы. Мы готовы их издать, как только появится такая возможность. Ну, первый том на татарском. Так все 3 уже готовы на русском, и первый том на татарском уже готовы, да. Вот. И дальше, значит, мы хотели бы, конечно, вот вы наше издание видите, посвященное Казани. У нас это давнишняя мечта сделать энциклопедию, посвященную нашему городу, энциклопедию города Казани. И мы уже практически готовы к этому. У нас есть и словник здесь представлен. Нет его нет. Но у нас есть словник даже уже. Мы практически настоим как бы на старте, да, готовы в любой момент эту работу начать. И я думаю, в течение 2 максимум лет мы это могли бы сделать, энциклопедию Казани. Красивое, красочное издание в традициях нашего института. Конечно, кроме вот таких традиционных публикаций, ну, конечно, и по диаспоре у нас есть публикации, которые готовятся и будут в ближайшее время уже представлены. Скажем, татары Казахстана у нас вышли, а сейчас мы готовим татары Узбекистана, энциклопедическое издание. Вот. Конечно же, мы ищем новые направления. Прежде всего, нашу миссию мы сейчас видим в том, чтобы пропагандировать научные знания. И нашу просветительскую миссию мы прежде всего хотел бы подчеркнуть. Видим как основное наше направление. То есть мы
стремимся распространять максимально объективные, разнообразные сведения о Татарстане, о народах Татарстана. И поэтому вот в этом направлении мы ищем новые формы. И, скажем, сейчас с нас, как говорится, требует, это тоже веяние времени, это не только сверху, что называется, указка, это просто само время этого требует, сам стиль жизни, как говорится, проявлять большую активность в социальных сетях. Вот, поэтому я уже на татарском сказал, я бы всех наших журналистов призвал интересоваться нашими каналами в социальных сетях. Это и ВКонтакте у нас есть такой достаточно красочный канал, на мой взгляд, информативный, и в Телеграме, в котором мы постоянно размещаем самую многообразную информацию. А информации у нас много в разных направлениях. Поэтому мы стараемся ее разнообразить. И я думаю, что это интересно будет любому читателю, любому слушателю. Те, которые в интернете наш канал посмотрят и найдут для себя действительно познавательную информацию. Ну, конечно же, вот проект «Выдающие личности» у нас был при поддержке комиссии по развитию языков народов Республики Татарстан. Выражаю свою искреннюю благодарность Марату Годовичу Ахметову за эту поддержку. Вот мы 2 года готовили ролики, они размещены в YouTube. Это 105 роликов, посвященных выдающимся личностям. Это, мне кажется, очень хороший проект, очень познавательный. И вот я из школ знаю такую информацию, получаю от учителей. Они очень благодарны, что в такой компактной форме мы даем достаточно важную и полезную информацию для школьников. Когда они изучают, например, литературу или историю, они могут получать такие сведения. Сейчас в рамках вот этой просветительской работы, в связи с тем, что у нас этот год национальной культуры и традиций, мы еще один проект, такой видеопроект начинаем. Пока он еще окончательно не сформирован, я все карты не раскрою, но он будет посвящен, я тоже думаю, примерно так же короткие ролики, посвященные национальным культурным традициям. Ну, мы до конца еще, так сказать, этот вопрос не решили, но мы над этим проектом тоже работаем. Ну, о конкретных наших публикациях и достижениях более конкретном расскажет Рафаэль Валерьевич Шайдуллин. Рахмат, Бигзур Рахмат, спасибо большое. Рахмет. Рахмет. Жамағат, мына Искандар Аязович айтып кеткенде, біз көп китаплар, көп юнәлешләр буенча эшлибез. Безнең төп максатыбыз халыкларның мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, аларның тормышын берләштерү. Чөнки әлбәттә әйтеп китәргә кирәк, китаплар күп. Ләкин һәр китапта төрле информация. Менә бу халыклар тулган булган информация без бер китапта Татарстан халыклары дип аталган энциклопедияда булдырырга, җыярга омтыла. Бу эш инде безнең 3-4 ел алып бара, менә аларның әле беренче менә аның ләгатьлеге, народы, Татарстан халыклары дигән китап ләгатьлеге. Без инде нені башлаганча энциклопедияны бит без менә күп томлы энциклопедияны башлап җибәрчек башкача. Мәсәлән, Россиядә иң беренче чиратта ясадылар күп томлы энциклопедия, а соңыннан ясала аның сүзлеген, словарен. Ә без энциклопедия ясаганда иң беренче татар энциклопедия сүзлеген эшләдек, словарен. Аннары инде 6 томлык энциклопедия. Татарчада, русчада шундый формада барды, шундый рәвештә барды. Нәкъ менә Татарстан халыклары энциклопедиясендә менә шул ук формада алып баралар. Ләкин без ләгатьлек башладык кичкенә китапчыклардан. Төрле мәсьәләләргә багышланган. Менә беренче безнең китап бу, беренче китап менә бу Татарстанда бик күп үзешчән ансамбльләр, коллективлар. Ләкин аларның һәммәсендә кертеп булмый, ләкин бездә без җидек халык коллективлар, халык исеменә лаек булган
народный исеменә лайык булган коллективлар монда җыйдык. Һәм аларның төрле яклап күрсәтергә тырыштык. Әлбәттә, бу китап нәрсә кирәк? Беренче чиратта менә халыкка күрсәтергә кирәк. Халык аны әлбәттә өйрәнер дип уйлыйбыз һәм үзләренең фикерләрен әйтер. Чөнки алар халыкның безгә ярдәме кирәк. Менә бу процесста катнашучы кешеләрнең ярдәме кирәк. Чөнки ялгышлар китәргә тиеш түгел. Алар менә халык ялгышлык ярдәме белән без булган хаталарны монда булган хаталарны инде энциклопедияда төзәтергә дип уйлыйбыз. Әлбәттә, инде менә бу китап әле бүген генә мин күптән түгел генә күпмедер басылып чыкты. Әле яңа бу китап исе дә әле типография әле кибеп тә бетмәгән. Бу инде тагы без бу бер китаптан гына тормый безнең Татарстан халыкларына багышланган энциклопедия берничә китаптан торырга тиеш. Икенче китабы була иде, быел чыгарга тиеш фестивальләр турында. Үзешчән. Без профессиональ фестивальләрне алмыз, үзешчән фестивальләрне алабыз. Чөнки монда профессиональ коллективлар юк. Монда һәммәсе үзешчән коллективлар. Монда мари, татар, рус, мари, мордва, удмурт, чуваш коллективлары. Аларның кайсы күбесенчә инде монда халык, народный исеменә лайык булган коллективлар. Әлбәттә, материаллар бик аз. Без инде төрле юллар белән тупларга тырыштык бу материалларны. Шулай хәзер фестивальләрне чыгару, фестивальләр турында китап чыгару турында эштендә шалып барыла. Без башка тагы берничә тармагыбыз бар. Шуннан соң инде менә бу материалларны фәнни яктан карагач, уйлыйбыз Татарстан халыкларына багышланган энциклопедия чыгаруны. Чөнки монда без безнең коллектив менә бу юнәлештә бары тик өч кеше эшли. Алар менә инде һәр ел ошбу китапларны бер ел әзерлиләр, чөнки бит әле монда китапны материал гына җыю түгел, монда бит әле аның әйбәтләп иллюстрация да бар. Аларның һәрберсендә иллюстрация, төсле иллюстрациялар, аларның игътибар итсәгез, аның дизайны эшләдек. Чөнки шул вакытта безнең инде иллюстрация мәсьәле хәл ителә, күпме булса да, текст мәсьәле хәл ителә, күпме булса, шулай ук мәсьәле хәл ителә дизайн буенча да. Безнең минем үзәкнең табыр юнәлеше бар, энциклопедиясе, тистика үзәк табыр юнәлеше бар, бу инде Казан энциклопедиясын булдыру. Чөнки бик күп шәһәрнең энциклопедиясы бар, ләкин безнең 1 миллионлык Казанның, 1 миллион артык яшәгән Казанның энциклопедиясы юк. Нигә дип? Чөнки бу бит өченче башкала дип санала Россиядә Казан, ләкин аның энциклопедиясы. Шуның өчен без әлбәттә безнең мөрәҗәгать иткән, күптән мөрәҗәгать иттек инде энциклопедия, инде Казанның идарәчеләренә, ләкин пока ярдәм тапмадык. Нинди төрле сүзләр безгә җибәрделәр, акчабыз юк. Безгә кирәкми, һәм башка сүзләр әйттеләр бу мәсьәлә буенча. Ләкин без шуңа карамастан Казан энциклопедиясе өстендә эшли башладык. Былтыр инде 2 китап чыкты безнең. Беренчесе инде менә Казан шәһәренең тарихи районнары, бистәләре, урамнары, мәйданнары һәм парклары турында. Икенчесе Казанның дәүләт идарәләре һәм үз идарәләре турында. Менә хәзер инде менә нинең беренче китапның инде үз идарәләре караганда инде икенче китабы да текстта әзер. Хәзер инде акча булса, Алла бирсә, анысын быел чыгарабыз. Шул ук вакытта эш алып барыла, менә бу Казанның тарихи районнары, бу авыллары, Казан эчендә бик күп авыллар бит. Урамнары, хәзерге урамнары, мәйданнары,
һәм парклар буенча. Беренчелеше тарихи, икенчелеше инде әлбәттә инде хәзерге. Авыллар, без бистәләрне Казан içində булган без айырдык авылларга һәм менә икенче китапта инде Казан içində бик күп авыллар, йөздән артык авыл. Аларны инде менә икенче китапта чыгарырга уйладык. Әлбәттә, бу эштә шул ук аның бу эшнең дә бер максаты. Әлбәттә, өйрәнү, халыкка күрсәтү, халык белән аралашу, алардан менә, алар бит халык күбрәк кайвакыт беләләр. Аларның ярдәмен үзебезгә таләп итү. Әйтәсем килә, әлбәттә, менә энциклопедияда, татар энциклопедияда бик күп мәсьәлә. Ул мәсьәлә буенча бик сирәгенә бик күп белә. Ә Казан буенча бөтенсе белә. Шуның өчен аны әйбәтләп өйрәнергә кирәк, әйбәтләп тикшерергә кирәк, аннан соң гына чыгарырга кирәк. Шуның өчен без тагы бу 4 китап, тагы бер 6 китап чыгара уйлыйк. Шуннан соң инде менә ул безнең Казаннан соң инде без теләгән энциклопедия. Әлбәттә, инде менә институтның финанслары чыгару бик авыр булыр, чөнки гонорар фонды һәм башкасы кирәк булыр. Мәсәлән, күбрәк китап чыгарсак, бәлки хәл ителер дип өметләнеп калабыз. Татарчасы яраха, русча күчем инде. Уважаемые коллеги, друзья, здесь уже Искандер Аязович говорил о наших направлениях. Главное направление от Центра энциклопедистики – это народ Татарстана. Энциклопедии, посвященные всем народам Татарстана, проживающим в Татарстане. В первую очередь, основным, коренным народам Татарстана. Конечно, будут и представители диаспоры. И главное, как я уже говорил на татарском языке, мы начали в свое время делать многотом татарской энциклопедии. Если в России, большую российскую энциклопедию начинали с многотомной энциклопедии, потом сделали российский энциклопедический словарь, а мы наоборот. Мы сначала сделали татарскую энциклопедию, апробировали материалы, потом только сделали татарскую энциклопедию, многотом татарскую энциклопедию. Точно так же здесь, вот, когда работаем над народом... татарский энциклопедический словарь сначала мы сделали. Да. И я хочу сказать, мы точно так же здесь сначала начали апробировать материалы. Невозможно статьями только апробировать материал, надо апробировать материалы книгами по различным темам. Вот первые две темы – это самодеятельный художественный коллектив народов Татарстана и фестивали народов Татарстана, фестивали и праздники народов Татарстана. Две темы. В этом году вы видите вторая книга – это национальные народные праздники и фестивали, народов Татарстана. Видите, еще одна книга, уже работа, текстовая материал, сейчас подбираем иллюстрации, немножко осталось, и в этом году издадим эту книгу. Еще потом увидеть несколько книг, потом уже мы перейдем к изданию энциклопедии народов Татарстана. Это, конечно, долгий путь, но это надо пройти. Почему? Потому что мы не можем допустить грубые ошибки. Материал надо, и долгое время надо собирать материал, надо апробировать этот материал, надо встречаться с различными людьми, специалистами. Когда делаем только энциклопедию, потому что это занимает много времени. И должны и не только научные сотрудники, и кто пишет статьи, должны прийти единым консенсусом о народе, потому что о народах очень много точек зрения, особенно о их традициях, о культуре. Из-за этого мы выбрали такой длинный путь.
точно такая же картина по Казани. Сначала мы выпускаем небольшие книжечки, небольшим тиражом для апробации. Это Казань, исторический район, слободы, улицы, площади и парки. Первая книга. Вторая книга. Это будет в 2 книгах. Первая посвящена примерно, там и современность имеется по району. Там почти все районы Казани, которые были ликвидированы в свое время, упразднены, объединены и тому подобное. И вторая книга – это «Казань. Органы власти и самоуправления». Вот это тоже в 2 книгах, эта книга тоже. Это издание в 2 книгах будет. Потом еще пару изданий мы выпустим, потом приступим к изданию энциклопедии Казань. Еще у нас, сейчас я начался, уже представляю объем материалов по Казани. Думаю, это, скорее всего, очень большой том, толстый том будет. Материалов много. Думаю, или 2-томно сделать, или 1 толстый том делать. Потому что это еще надо проблему решать. Думаю, что наша столица заслужит такой энциклопедии, и гости столицы заслужат этой энциклопедии. Надо не только наше понимание, но и понимание правителей Казани. Вы это прекрасно знаете. Сейчас везде напряг, денег нет, жирные времена прошли, денег нет, и приходится в основном ждать, когда придут хорошие времена, когда смогут. Ждать, конечно, у нас времени нет, надо делать эти энциклопедии. Bu энциклопедияда някой регаты işler çünkü vakit әллә качан шундай энциклопедияны чыгарырга кирәк. Без күпмедер артта калдык инде. Башкортстанда бу энциклопедиялар бар инде. Бараларда без Башкортстанда артта калдык. Çünkü алар акча таба беләләр бу мәсьәләгә. Ладно, Рафаэль, перебью. Добавлю еще, уважаемые коллеги, но вот Рафаэль Валерьевич больше говорил о бумажных проектах, я тоже об этом говорил, да, но это традиция, от этого никуда не уходим, бумажные публикации, они нужны, но в то же время, я об этом по-русски забыл сказать, надо все-таки упомянуть, что мы много работаем онлайн, у нас проект электронной татарской энциклопедии Татарика.орг, и я хотел бы здесь просто еще раз подчеркнуть то, что уже по-татарски сказал, что если в начале, когда только этот проект более 5 лет назад начинался, посещений в день было в пределах 50-70. Сейчас мы имеем от 3 до 4 тысяч посещений нашего сайта онлайн-энциклопедии в день. Это хороший прогресс, согласитесь. И материалы, которые размещаются в наших бумажных изданиях, вот все эти материалы, которые здесь есть, они постепенно, конечно же, помещаются и на страницах онлайн-энциклопедии. Причем эта энциклопедия у нас параллельно всегда идет на 2 языках, на русском и татарском. И это проверенная информация, это объективная информация. И я считаю, что этот проект у нас очень удачен, и мы будем, конечно, его продолжать. Параллельно с теми изданиями, о которых говорил Рафаэль Валеевич, мы будем, кроме бумажных, традиционных изданий, и активно заниматься продвижением наших достижений в интернете. Тем более, что на странице онлайн-энциклопедии практически все наши издания последних лет в формате PDF размещены. Так что любой желающий, в том числе и наши уважаемые журналисты, могут зайти на сайт и любое наше издание посмотреть. Я, конечно, понимаю, я сам традиционный человек, я люблю бумажные издания, я люблю взять книгу в руки, да, но когда такой возможности нет, не всегда же такая возможность есть, можно все эти издания увидеть в PDF-формате онлайн. Спасибо. Рахмет. Есть ли вопросы, коллеги? Сараулар барма? Можете сказать, как называется ваш телеграм-канал? А вы просто в поисковике можете поискать Институт татарской энциклопедии, сразу выйдет. Не вышло? Странно. Сейчас.
Ну, посмотрите, сейчас я посмотрю, уточню, потому что ну, как же так, не может такого быть. Сейчас наш канал, Я хочу сказать, для О. любителей вы можете взять вот эти книги, только распишитесь. Вот эти 3 книги. Институт татарской энциклопедии, публичный канал. Посмотрите, да? Ну, если что, там ссылка приглашения, там институт, латинскими буквами институт ТЕ подряд. Латинскими буквами. Спасибо. Рифат. Так, исәмсез, Татар информ, Рифат Каюмов. Татарстанның торак пунктларына багышланган 3 томлык энциклопедия турында әйттегез. Аның беренче томы кайчан чыкты һәм тагын 2 томы кайчан чыгыр микән? Мен аны айта башлаган идем бит инде. Беренче томын 18-дә чыкты. Инде 18-дә чыккан инде беренче томы. Русчасы. Хәзер аны татарчасы менә нәшриятта ята дип әйтергә мөмкин инде беренче томның. Икенче, өченче томлар алар тулысынча әзер, полностью. Без инде бу беренче том белән районнарда да йөреп чыктык. Бу беренче томга бит А, Б хәрефләренә 14 район буенча мәгълүматлар кертелде. Хәзер инде безнең икенче, өченче томнар алар тулысынча әзер. Менә безгә хәзер бүген акча бирсәләр, без аларны шундук нәшриятка барып тапшырырга әзер. Ләкин әйткәнемчә, шушында финанс кытлык, финанс кыенлыклар аркасында бераз тоткарланып тора ул эш. Ул электрон вариантта чыктымы соң? Электрон вариантта әлегә чыкмады, ләкин ул мәгълүматлар күбесе безнең электрон энциклопедия авыллар һәм торак пунктлар турында мәгълүматлар бирелгән. Беренче том анда урнаштырылган, русчасы, ләкин башкалар чыкмады әле. Башланмады. Икенче томында проблема бар, чөнки икенче том бик калынрак булды. Һаман мәсәлән чишеп булмый. Без инде аның менә икенче томын шулай ук Татарика.org энциклопедия, онлайн энциклопедия сайтына урнаштырмакчы идек. Анда безнең техник мөмкинлекләр, чөнки аның күләме чыннан да артык зур. Урнаштыру шактый кыен. PDF форматта урнаштыру кыен. Ә болай айрым-айрым торак пунктлар турында мәгълүмат уже энциклопедия, электрон энциклопедия кертелеп бара. Шулай җавап бир. Шулай җавап бирер идем мин. Бар. Мәсәлән, мин үземнең авылны карыйсым килә икән инде. Авылның исемен кертәм дә, ул ан турында мәгълүмат чыгачак, шулай бит? Так, Рифат, хәзер карыйк әле. Авылның исеме нинди? Олы яз, мәсәлән, Саба районы, Олы яз авылы. Олы яз Татарика.org сайтына керәсең. Һәм Олы яз дип җыясың, татарча яки русча. Һәм килеп чыга. Һәм мен үзем тикшерәм, махсус. Ул язлар бит төрле районда да бар. Башка Мамадышта да бар. Кайсы район? Олыш? Саба. Саба име? Хәзер, бер секунд. Кукмарада да бар. Ул яз. Кызык өчен генә тикшерик әле менә. Инде материал әзер булгач, ул әрәм булып ятмасын инде. Менә ансы шулай. Русча ничек языла? Олу яз дип язылымы? Ае, русча, Олы яз. Так. Хәзер. Бар анда менә 4 олу яз бар анда. Кайсы микән? Так, и еще одна информация для журналистов, для всех интересующихся. Вторник, 20 числа, в главном здании Академии наук мы проводим большую конференцию, посвященную, научную конференцию, всероссийскую конференцию, посвященную столетию генерала армии Махмута Гареева. Это выдающийся военачальник, директор Института военной истории в Москве, академик Академии наук Республики Татарстан. Он 4 года назад, по-моему, скончался, да? То есть в 19 году он скончался, но вот ему в этом году исполнилось бы 100 лет. Это очень большая фигура, связанная с Татарстаном, хотя он, конечно, родом сам из Челябинска, жил в Москве, но с Татарстаном он тесно контактировал, много раз и часто сюда приезжал, действительно выдающаяся личность. И будет большая конференция в главном здании Академии наук, начало в 10 часов. Я очень хотел бы, чтобы об этой конференции наши журналисты знали, присутствовали и распространили информацию об этой конференции впоследствии в средствах массовой информации. Спасибо. Приезжают известные люди, и генералы, и полковники из Москвы, и наши генералы подтягиваются, они тоже свои доклады дали для участия этой конференции. Будет интерес, потому что Махмуд
Гареев действительно заслуживает этого внимания. Он не только же известный военачальник, он еще доктор военных наук, доктор исторических наук. Он занимал такие видные военных структурах должности. Думаю, что для журналистов Татарстана это будет интересно. Рахмат. Сұраулар бар ма? Искендер Язович менен минем сизден сұрайсы келген еді. Мәсәлән, кешеләр дип әйтик инде теләге булган кешеләр ничектер энциклопедиядә мәсәлән ниндидер өстәмә кертергә уйласалар, әйме, яки ниндидер анда әйтик инде бәлки төгәл сүзлекләр күрсәләр, алар мөрәҗәгать итә алалармы? Бу мәсьәләгә әлбәттә төгәлрәк Рафаэль Валерьевич җавап бирә ала. Мин теоретик яктан гына күбрәк җавап бирә алам инде әлбәттә. Ну, менә уйлап карагыз, басылып чыккан китап. Безгә инде аннан соң соңрак кешеләр килеп мөрәҗәгать итәләр. Менә монда дөрес әйтелмәгән, менә монда хата киткән. Бер абзый безнең килеп, безнең авылда бер кашанда керәшеннәр булмаган, безнең авылда татарлар гына булган дип, яки бу бер кичкенә генә мисал заманында булган яндай хәлләр. Яки башка ниндидер төзәтмәләр буенча бу табигый күренеш. Ну, басма китапны үзгәртү кыен. Шуңа күрә онлайн вариантта андый төзәтмәләрне кертәбез аннан. Әгәр дә шундый чыннан да ул тасвирлана икән, әгәр дә ул исбатлана икән, чыннан да хата киткән дип, әйме. Ул теге сүзгә генә ышанып булмый бит инде. Аны бит инде безнең профессионаллар эшли, ул башкаралар эшләрне. Шуңа күрә без нигездә андый нәрсәләр төзәтмәләрне кертергә әзер һәм кабул итәбез аны. Ләкин монда тагын бер нәрсә бар бит, әйме. Менә мәсәлән без районнарга мөрәҗәгать итәбез. Менә материалларны әзерләгәндә аларга сораулар бирәбез, анкеталар җибәрәбез. Районнар кай вакытта бик сүлпән карыйлар бу эшкә. Реакцияләре күп кайбер очракларда юк һәм кызганычка каршы мәгълүмат килеп җитми. Аннан соң без инде үзебезнең мәгълүматларыбызга таянып бастырып чыгарабыз материал. Аннан соң гына районнан килеп, нишләп шулай яздыгыз, нишләп шулай? Халык үзе активрак булсын иде, районнар активрак булсын иде, кешеләр активрак булсын иде. Безгә мәгълүмат җыйган вакытта күбрәк булышсыннар иде. Менә без районнарга киләбез мәсәлән, әйме. Очрашабыз халык белән, аңлатып бирәбез. Янып китәләр дә, аннан соң югалалар. Ну, менә нишлисең инде? Ну, безнең табигать шундыйдыр инде халкыбызның. Һәм соңрак аннан соң инде нишләп шулай яздыгыз, нишләп мондый хата китте? Җәмәгать бу бит уртак эш. Безнең киләчәгебез өчен, әйме. Ул тарихта калып калырга тиеш, кирип калырга тиеш бөтен нәрсә. Менә шулай, монда Рафаэль Валерьевич тагын да җавап бирер иде мәсәлән. Мин әйтәсем килә, менә безнең критерий кысаларына кергәннән әлбәттә без әкренләп кертәбез. Яңа шәхесләр, яңа генераллар, яңа Россия геройлары, яңа докторлар һәм башкаларны кертәбез, әкренләп кертәбез. Чөнки без әлбәттә көтәбез менә шундый информация, без һәр кеше турында белмәбез. Төбәкләр безнең күп Татарстанны яра бик әйбәт белсәк тә бит Татарстаннан тыш башка төбәкләр бар. Анда татарлар бик күпләп яшиләр. Әлбәттә һәммәсенә без белеп бетә алмыйбыз. Чөнки шул вакытта без күргән булган мәгълүматларны тапсак инде мөрәҗәгать итәбез. Безнең энциклопедияны онлайн форматында менә ул кешеләрне онлайн форматына кертәбез. Һәм андагы булган Добавлю по-русски. Вы смотрите, уважаемые, всем вам хорошо знакома энциклопедия Брокгауза, да? Это классика. Это памятник эпохи. По идее, татарская энциклопедия тоже памятник эпохи. Но ведь жизнь, она постоянно меняется, постоянно какие-то новые информации приходят. Вот то, что Рафаэль Валерьевич сказал. Кто-то становится доктором, кто-то умирает, кто-то достигает новых вершин в искусстве. Происходит крупные события какое-то. Все в бумажное издание все не включишь. То есть получается, что, скажем, издание 6-томной татарской энциклопедии – это памятник эпохи, в котором она создавалась. И что-то новое появляется, мы можем только теперь уже в онлайн-формате какие-то вещи дополнительно помещать на страницах нашей энциклопедии. То есть то, что опубликовано, это уже опубликовано. Если там какие-то, допустим, недостатки или упущения есть, никуда на это не денешься. Но то, что мы можем исправлять, то мы исправляем уже в наших онлайн-изданиях и в новых публикациях. Есть перспектива, возможно, мы вместо 6-томной, когда-то вот на базе этой информации 10-томной энциклопедии издадим. Это уже, наверное,
Такой мечта, мечта, да. Больше мечта. Bir misal etip etmekçi, İskender Yazıcı, bizge bana Özbekistan'da ensiklopediya çıkabilir. Siz de bir jurnalist deyip atakan avzi müracaat etken idi. Ol mana Özbekistan'a jiberilgen okutuşlar turunda мәгълүмат кертүне сорый. Bizge ol abzый gün sayın kile, Ramiz, gün sayın. Ol aytkan мәгълүматлар ol dürüst. Ol aytkan мәгълүматлар алар kireler ensiklopediyaga. Lakin biz bit indi tekşirilgen мәгълүматка таянырга тиеш. Шуңа күрә без аңа үзенә әйткән идек, язып бир безгә ул конкрет мәкаләсен дип. Улар мәкаләсен дә язып бирми бит инде. Ул тик йөри ул безгә бәйләнеп төрле вакыт нәрсәләр өчен. Сезгә дә килеп җиткән. Терек шу абзый. Hem İskender Yazıcı'dan sorusu geldi. Mene siz bulaşak proyektler turunda ettiniz. Emine tegi sizden mene şuşunu işlesek idi degenden didir tegi global hayallar turunda kileşekte anda nerse gerek mene bizge gibi. Хыял бит ул ниндидер нигезле булырга тиеш, әйме. Рамис булай гына теге хыялланып утыру, ул ничектер теге бик дөрес булмас. Yok başkalarda var mesela. Uyушмаймы. Мәсәлән, бик хыялланыр идем, безнең һәрбер муниципаль районның үзенә энциклопедия булсын дип. Ләкин бездә 43 район булгач, уйлап карагыз, һәрбер энциклопедияга кимендә 2 ел кирәк, кимендә. Нормальный энциклопедия бастырып чыгару өчен. Әйе, кайбер районнарда энтузиастлар ярдәме белән, район җитәкчелеге ниләре белән ярдәме белән без андый энциклопедияларны күрдек. Безнең ярдәм белән чыкты андый энциклопедиялар, әйме. Күптән түгел генә. Шупрәле энциклопедиясе басылып чыкты. Буа энциклопедиясе булды. Менә аның турында монда да зур пресс-конференция булган. Ләкин ул җирлектә шундый кешеләр яшәү, энтузиастлар булу белән алга барды, әйме. Ул аны шактый тиздә бастырып чыгарып булды. Энциклопедияларның үз критерийлары бар. Шуңа күрә һәрбер энциклопедия шактый озак вакыт кирәк булачак, әйме. Әгәр дә без, мәсәлән, бик тырышсак та 43 районны без 15 елда йөреп чыга алмыйбыз. Менә ул бу хыял. Ничек аны башкарырга? Эх, дип. Әлбәттә, мин теләр идем, мәсәлән, безнең Татарстанның үзенең тарих энциклопедиясе булсын иде. Әгәр бик теләр идем, мәсәлән, сәнгать энциклопедиясе булсын иде. Бик теләр идем, мин әдәбият энциклопедия булсын иде. Ләкин менә Рафаэль Валерьевич әйткән хыяллардан беренче чиратта без Татарстан халыклар энциклопедиясын теләр идек, мәсәлән. Хыяллар күп алар, Рамис. Ләкин хыялның үзенең нигезе булырга тиеш, без аяк акыл белән эш итәргә тиеш. Тек үзебезгә якынрак әйберне сорасам, мәсәлән, ул кайчанда булса, журналистлар турында булырган. Журналистлар турында энциклопедия бар. Китап формасында я. Электрон форматта. Без аны журналистлар берлеге формасында белән берлектә башкарып чыгарган идек. Аны инде мәгълүматы бардыр. Ләкин хәзер аны перспективасы ничек булыр? Аны әйтә алмыйм кызганча каршы. Ай. 3-нче ел булды инде. Юк, 3-нче ел юк, презентация саны булды. Мәсьәлә турында сүз алып бара. Юк, күптән сөйләнә инде. Заманда бит күргән идек, аны Рим Атласовны башлап җибәргән ул сүзне. Ул безгә күрсәтте энциклопедия печати и журналистики Чувашии дигән нәрсә чыккан. 2 томдан булыр. 2 том. Һәм Рим Атласовны менә шул вакытта bir 5-6 ел элек булды инде ул. Менә Татарстанда да шундый энциклопедия кирәк дип, ләкин аны күбрәк соңрак инде без сөйләшә журналистлар берлеге белән электрон вариантын ясаттык. Басма варианты әлегә юк. Рахмәт. Есть ли вопрос? Сораулар бармы? Әйтер фикерләрегез, тәкъдимнәрегез булмаса. Минем бер Микрофон. журналистларга һәр вакытта да бер теләк, җәмәгать. Мин инде аны очрашкан сайын әйтәм. Мәгълүматлар бастырган вакытта мәгълүматлар мөмкин кадәрле объектив булсын иде. Кай вакытта безнең интернетта да, басмаларда да ашык-пушык эшләнгәне күренә. Исемнәр, даталар, терминнар биргәндә ялгышлыклар китә. Һәм шундук мин андый нәрсәгә бик игътибар итәм. Һәм шундук материалга ышану нәрсәсе кими.
очень хотел бы всегда призывать журналистов к максимальной объективности и всегда к проверке тех материалов, имен, дат, событий, которые они публикуют. Потому что очень досадно бывает, вроде так рассказываешь о чем-то, о ком-то, а имя переиначили, переделали в публикации. Не удосужились проверить. Ну, все-таки, я понимаю, конечно, журналистика – это очень такое ремесло быстрое, тут нужно очень хорошую реакцию показывать, но все-таки очень хотелось бы пожелать журналистам большего внимания и большей объективности при публикации их материалов. Спасибо. Мөмкинбір? Әйе. Рахмат бик зур сезнең тәкъдимнәрегез өчен. Искәндәр белән кайткач, моның бөтен онлайн трансляциясенә сайтка кайм. Кирип карагызлар, пожалуйста. Менә шит күз белән журналист нәрсә язды алыр иде микән дигән фикер белән. Ие. Рахмат. Ну, мен мында журналисттарға әйткәндә өйрәтмим, нәрсә язар иде. Журналистлар безне тыңладылар, нәрсә алыр иде икән. Мен бит журналист түгел, мен тарихчы кеше. Мен үземнең ниләрем бар, критерийларым, басмаларга һәм ниләрем. Без монда хезмәт, без уртак эш башкарабыз һәм безнең бөтен мәгълүматларыбыз, безнең эшчәнлегебез төгәл булырга тиеш һәм берлектә эшләнергә тиеш. Журналистлар үз ни белән методлары белән, ысуллары белән материалларны бастыралар. Без үз кыйблабызга карыйбыз. Шуңа күрә монда без уртак эш башкарып, Рифат, синең теге тел төбеңне аңладым мен әйем. Без төрдең син безнең, конечно. Бер дә сөйләмәдегез безгә дип, әйеме? Ну, ансы инде синең үзеңнең сталыгыңнан тора. Вот мне тут разрешили любезно забрать себе такую прекрасную книжку, но я посмотрела, тираж 130 экземпляров. Это вот все, то есть дополнительного тиража не будет? К сожалению, нет. И из-за этого есть электронный вариант. Просто мы выпускаем для апробирования материалов. Надо апробировать, потому что мы раздаем вот известным знатокам Казани и другим, вот раздаем эти книги, чтобы они свою точку зрения сказали, какие моменты мы упустили, может, возможно, какие-то неточности, потому что про Казань вроде материалов много. И главное, почему мы это сделали? Конечно, я еще раз повторяюсь, энциклопедия там более 20 тысяч терминов и персоналей. Не все, может, некоторые знают о 2-3 тысячах, а о Казани все знают. И за это надо, раз знает, надо использовать их знания. И точно о народах все знают. Надо использовать знания, чтобы улучшить наши знания. И по народу Татарстана энциклопедии, и про Казань. Чтобы мы сделали это совместно, известным специалистом по Казани. Казани очень много пишут. И до революции писали, и повторяют материалы. Сейчас очень много пишут. В интернете очень много информации гуляет. И многие ссылаются на работы Рыбушкина, Агафонова, Пинеина, Баженова и других авторов. И в то же время, вот эти авторы, у этих изданий хотя бы тоже есть определенные ошибки, неточности. Мы не можем их обвинять, что вы допустили ошибки. Какая была информация, они написали, немножко приукрасили, немножко добавили оттебятины и тому подобное. Их нельзя. Есть современных авторов, которые пишут о Казани, невозможно везде это, как говорится, их упрекнуть. Они молодцы, они пишут, они поднимают проблему, они говорят о Казани, об истории, культуре Казани. Что было в Казани тогда, что сейчас в Казани, какие дома сохранились. Это даже помогает вот эти публикации сохранить отдельные дома. Это истории, которые представляют собой историю культурную ценность. Исчезает в Казани. Казань застраивается, очень мало домов, исторических домов осталось, которые представляют историю культурную ценность. И тоже по улице. Про улицы, конечно, выпускали несколько зданий, но в то же время, когда начинают сравнивать и границы улицы, и длина, и какие дома размещались, тоже разные точки зрения.
надо вот как-то систематизировать, обобщить и издать вот эту энциклопедию. Вот из-за этого вот мы сделаем сначала маленьким тиражом книги, потом уже будем это делать действительно. И главное, это же нужно, мы же не можем все улицы Казани энциклопедии разместить. Мы разместим те, которые, потому что сделаем подсчет, еще заново систематизируем, обобщим и подсчет. Ага, не все улицы. Потому что если мы все улицы Казани, на там несколько, 1500, 2000, там, я даже не знаю, сколько там улиц и переулков Казани, мы, если уместим, у нас это больше, чем татарская энциклопедия будет. Еще вопросы есть? Спасибо. Рахмат. Спасибо всем. Рахмат.